Көңілні тыңлаушылар Европаға саяхатке бара бүгін ай дәвамында ұйыштырылған Евротур бәйгесінің нәтижелері белгілі болды. Ертеңгі 7-ден 9-ға қадар яңа ел костюмынан киінген суперфиналистлар юлама алу үшін күш сынашты. Бәйге бірде күтілмегенше тәмамланды. Суперфиналистлар Ландыш Хамитова һәм Гөлфия Кашапова туры эфирда соңгы этапны үткәндә жюри әгъзалары аларның эшенә бәя бирә. Көндәшләр дөрестән дә көчле. Күңелләре чынлап та җырлап тора. Кешедә бит шушындый конкурсларда катнашырга теләк булырга тиеш. Аннан соң инде эрудиция мөмкинлекләре булырга тиеш. Бу ике ханым да үзләрен төрле яктан бик матур итеп ачтылар. Бәйгенең шарты буенча җиңүче бер генә булырга тиеш. Авыр булса да туры эфирда катнашучыларга нәтиҗәләр хакында игълан итәргә кирәк. Лилия, беләсең, менә мин хәтта күңел радиосында беренче тапкыр эфирга чыкканда да бу хәтта дулкынланганым юк иде. Дөрес җавапны якынрак итеп безнең Ландыш Ләкин вакыйга көтелмәгән юнәлеш алды. Бүген Күңел радиосы студиясында утыручылар да, радио тыңлаучылар да яңа ел алдыннан хыялларның чынга ашуына инанды. Я принял решение, и турагентство Voyage Plus награждает сертификатом на поездку в Европу и вторую участницу. Вот. Новый год удался у всех. Поздравляем всех. Евротур бәйгесенең ике финалисты да сәяхәт итүгә 20 мең сумлык сертификат белән бүләкләнде. Җиңелгән булсам да моның кадәр тырышкач, юлламаны үзем сатып алыр идем дип шаяра Гөлфия апа. Әмма бүләкне яраткан радиосыннан алу күпкә күркәмрәк. Үземне дөньяда иң бәхетле кеше итеп хис итәм. Күңел радиосы кебек күңелем бүген уйный да җырлый. Әллә ниләр эшлисе килә. Бәхет кеше бүген миңа елмайды. Мин шундый шат. Мондый зур бүләк Күңел радиосы тарихында беренче тапкыр уйнатылды. Алдагы елда да шундый бәйгеләр үткәрү каралган. Вакыйгалардан читтә калмас өчен күңелне тыңлагыз. Радионың махсус сайтында күзәтеп барыгыз. Гүзәл Шихапова, Рамил Закиев, яңалыклар.